Это были исторические события того времени. Я забыть никогда не могу ту историю, которую мы совершили в годы Великой Отечественной войны. Борис Кузнецовның телевидениеда соңгы чыгышы. Әле ноябрь башындагына ул 1941 елда Кызыл майданда узган хәрби парадның 79 еллыгы уңайыннан котлау юллаган иде. Сугыш башланганда үсмер генә була әле ул. Борис Кузнецов 1925 елның 26 декабрендә һөнәрчеләр гаиләсендә туа. Кичкенәдән ятим калып, әбисе тәрбиясендә үсә. 6 сыйныф бетергәч, һөнәр училищесына керә. Сугыш башлангач, Казан оптика механика заводында токарь булып эшли. Шуннан 16 яшьлек үсмер үзе теләп фронтка китә. 17 яшендә Советлар Союзы герое була. Волхов Степной фронтларындагы Ленинград өлкәсе, Курск дугасындагы бәрелешләрдә катнаша. Үзен герой итәчәк батырлыкны ул Днепр елгасы буенда кыла. 1943 елның октябре. Ул көннәрне Борис Кириллович соңрак сугыш түгел, тәмух иде дип искә алачак. Дошманга бирешмәс өчен елганың уң ягына саклану плацдармы төзергә кирәк. Немецлар якынайганнан якыная. Безнең солдатлар күпләп кырыла. Соңгы снарядлар калганда Борис Кузнецов 2 немец солдатын пушкалар белән бергә әйләндереп каплап, танкларын юк итә. Я уничтожил несколько немецких танков. Очень много живой силы немецких войск. И последним снарядом, который разорвался под Лафетом, я больше ничего не помню. И я уже очнулся на 7-е сутки в госпитале. Госпитальдан соң ул кабат фронтка китә. Берлинны штурмлый. 1945 елның июнендә Кызыл майдандагы тарихи парадта катнаша. Казанга кайткач, күп кенә предприятиеләр төзелешенә өлеш кертә, завод директоры булып эшли. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр яшьләр арасында иде. Җиңү парадлары, республика чаралары, ул үз эш гамәлләре аша туган җиргә мәхәббәт, ватанпәрвәрлек һәм рухи ныклык үрнәге күрсәтә. Нашу Родину и будем стоять на рубежах наших границ, нашего государства, нашей великой России. Борис Кузнецовның хатыны, кызы, онык һәм оныкчыклары калды. Аның китүе бөтен республика өчен югалту. Истәлекләр дә калачак. Лаештагы урта мәктәп аның исемен йөртә. Җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан Казанда элемтәчләргә ачылган һәйкәл дә Борис Кузнецовка охшатып эшләнде. Җиңү паркында аның исеме язылган мемориаль такта куелган. Быел җиңүнең юбилее уңаеннан уздырылган тантаналарда ул гел алгы сафта иде. Һәр вакыт көр күңелле, көчле, тормышка гашык. Безнең күңелләрдә дә шундый булып истә калачак. Рәмзилә Афиятуллина, Дмитрий Аренин, Яңа Гасыр каналы. Борис Кириллович язмышы бөтен ил һәм безгә җиңү китергән буынның тормышын чагылдыра. Аның кылган эш гамәлләре ватанга тугрылык һәм мәхәббәт, үз-үзен корбан итү һәм ныклык, тиңдәшсез батырлык һәм кыюлыкны гәүдәләндерә дилә Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Әзгат Сәфәров һәм башка рәсми затлар имзалаган кайгынамәне. Борис Кириллович һәр вакыт гаҗәеп энергияле, күтәренке күңелле иде. Аңа осталык, зирәклек һәм ватанпәрвәрлек хас булды. Аның турындагы якты истәлекләр безнең йөрәкләрдә мәңге сакланыр.